Сойларға қорықмаған кіші генә үсе ала деп әйткән иде Англия язучысы Джордж Элиот. Исәнмесез, эфирда білім дүниясы. Бүгін біз чыгарылыш сыйныф укучыларының катлаулы сойлау мезгилләре турында сөз алып барырбыз. Алдағы минутларда. Маскаларсыз әмма дистанцияны саклап, республикада бердәм дәүләт имтиханнары ничек уза? Минем дә эшлисем килә. Татарстанда тракторист һәм зоотехник һөнәрләренә кайда укыталар? Социаль челтәрләр йолдызы, рус теле укытучысы үз фәнен интернетта нинди сулар белән алга этәрә? Ил буйлап бердәм дәүләт имтиханнары старт алды. 11-нче сыйныф укучыларының беренче сынаулары инде артта калды. География, әдәбият һәм информатика буенча имтиханнар тапшырылды. Агымдагы атнада төп фәннәр рус теле һәм профильле математикадан имтиханнар узды. Уку елы имтихан тапшыручылар өчен шактый катлаулы тәмамланса да, чыгарылыш сыйныф укучылары сынауларны лаеклы гына уза дип ышандыра оештыручылар. Быел өстәмә куркынычсызлык чараларында күрергә туры килде. Оештыручыларга БДИның барлык таләпләргә нигезләнеп үтүен күзәтүдән тыш, санитар нормаларның гамәлгә ашырылышын да тикшереп торырга кирәк булды. Безнең иҗади төркемебездә имтиханнарның ничек узганын күреп кайтты. Ниһаять, чыгарылыш сыйныф укучылары өчен көтелгән дә шул ук вакытта дулкынландыргыч та мизгелләр килеп җитте. Бердәм дәүләт имтиханнары башланды. Пандемия сәбәпле быел имтиханнар үткәрү вакыты соңарак калынган иде. Шуңа күрә дә укучыларның әзерләнергә дә вакытлары күбрәк булды. Әмма дистанцион режимда гына. Казанның 182-нче гимназиясендә 6 июль көнне рус теленнән бердәм дәүләт имтиханнары тапшырган укучылар белән аралаштык. Бик авыр ел булды. Һәр вакыт вариант эшләдем. Укыдым китаплар төрле. Бик авыр булды. Укучыларның әзерлек этабы яхшы икәнне күренеп тора. Дистанцион формат булса да, алар барлык вакытларын укуга сарыф иткәннәр. Дәресләрдән тыш үзләре махсус репетиторлар белән шөгыльләнгәннәр, вебинарлар кулланганнар. Ләкин шулай да курку хисе бар, һәр кайсының югары баллар җыясы килә. Әйбәт утты. Өйдә утырдык, укыдык, дистанцион эшләдек. Өйдә укытучылар белән. Быел Татарстан буенча рус телен 17433 укучы тапшырырга тиеш. Шуларның 16598-е быелга, 606-сы исә башка еллар чыгарылыш укучылары. Калган 229 укучы урта һөнәри белем алып чыкканнары. Имтихан тапшырганда аудиториягә 12 укучы гына кертелә һәм әлбәттә дистанция саклана. Подготовка шла интенсивно. Әзерлекләр югары дәрәҗәдә барды. Пандемия шартларында мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең барлык нормалары да үтәлгән һәм барлык балалар да иминлектә. Барсына да бер тапкыр кулланыла торган перчаткалар, битлекләр бирелә. Барлык аудиторияләрдә санитайзерлар бар. Имтиханнарда аудиторияләрдә имтихан материалларының тулы комплектын бастыру технологиясе, катнашучыларның җавап бланкларын электрон рәвешкә күчерү тәртибе кулланыла. Барлык аудиториядә видео күзәтү системасы белән җиһазландырылган. Барысы да имтиханнарны гадел тапшырачак. Я за неделю до русского языка решила подстраховаться. Мин рус телен бирергә бер атна кала, тагын да белемне ныгыту өчен вебинар сатып алырга булдым. Чынлыкта мин бик арыдым. Көн саен бер туктаусыз вебинар карадым. Шул ук вакытта мин вариантлар да чештем. Хәтта имтиханга кадәр бер көн кала, миңа барысы да шөгыльләнмәскә, имтихан алдыннан ял итәргә киңәш иттеләр. Ә мин Решу ЕГЭ сайтын ачтым һәм 30 вариантны рәттән эшләдем. 100 балл җыярга телим, ләкин булмастыр мөгаен, чөнки бик авыр. 183-нче гимназиягә имтихан башланганчы Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов килде. Гимназиянең әзерлек этабы белән танышты, барлык аудиторияләрдә булды. Минемчә барысы да белгәнчә бирерләр. Ул инде бу форма имтиханның сыйфатын киметмәс дип ышанам. Әлбәттә, инде менә куркынычсызлык буенча безнең яктан каралган шартлар бу имтиханга авырлык китермәс дип ышанам. Шуңа күрә минемчә балаларның настроениялары әйбәт, сораштырдык, бергә сөйләштек. Балаларның инде менә жарты саат калса да инде хәзер үк бирәселәре килә ул имтиханны. Чыгарылыш сыйныф укучыларының имтихан буенча баллары яхшы булыр, чөнки әзерләү этабын ныклап үткәннәр. Һәр кайсына да теләгән уку йортларында белем алырга язсын.
11 сыйныфның гына түгел, 9 сыйныф укучыларының да катлаулы чоры башланды. Олар да киләчәге турында уйлана, тормышның яңа этабына аяк атлый. Кайда барырга, нинди һөнәр үзләштерергә? Һәм бу очракта төп рольне көллиятләр башкара, бигрәк тә эшчеләргә ихтыяҗ булган районнарда. Һәр беребезнең тормышыбызда авыл хуҗалыгы зур әһәмияткә ия. Әлеге өлкә без көндә куллана торган товарларны булдыра, азык-төлек, көндәлек кирәк-ярак товарлары. Һәм бу өлкәдә оста кадрлар әзерләү аеруча мөһим. Аграр сектор хезмәткәрләренең престижлы һөнәр ияләре булмауы турындагы күп кенә фикерләр дөреслеккә туры килми. Әлеге өлкә хәзер үсештә, эше дә күп. Югары хезмәт хакы да авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре армиясын тулыландырырга мөмкинлек бирә. Мәрсилә Искәндәрова Сарманның аграр көллиятендә булып, әлеге уку йортының Казандагы көллиятләрдән бер дә ким булмавына инанып кайтты. Сарман районының нәкъ үзәгендә урнашкан аграр көллият күпме студентларны чын белгеч итеп әзерләгән. Техниканы яраткан һәркемгә биредә үз юлын табу өчен гаять күп мөмкинлекләр тудырылган. Шуңа күрәдер дә биредә сарманлылар гына түгел, бик күп чит районнар, Азнакай, Зәй, Әлмәт, Тукай районнарыннан да килеп укучылар бар. Кабул иткәндә инде без аттестатның балына карап кабул итәбез студентларны. Белеме югары булганнар инде шул техник, механик, техник технологка, соответственно, укырга керәләр инде. Белеме ягы түбәнрәк булганнар инде рабочий профессия, поварга, трактористка, сварщикка керәләр. Сарман аграр көллиятендә 20-гә якын профессия бар. Шуларның иң алдынгылары исә тракторист-машинист, техник-механик, техник-технолог, ветеринария, зоотехника һөнәрләре. Шулай ук барлык категорияләрдәге автомобиль йөртүче, тракторчы, эретеп ябыштыручы, электрик, пешекче белгечлекләренә дә әзерлиләр. Ә иң өстенлекле ягы исә көллиятны тәмамлаучылар Казан дәүләт аграр университетында бюджет урынында белемнәрен дәвам итә алалар. Укуны тамамлаганнан соң инде һәрберсе үзенең әйтик менә Азнакайдан килгән, Тукай районыннан, авылдан килгән җегетләр бит инде үзләренең җакларына кайтып эшкә урнашалар. Эшсез бездә укыган бер генә студентлар эшсез калганы югары бүгенге көндә. Көллиятны тамамлаган егетләрнең күбесе туган ягында хезмәт куя. Һәрберсе авыл җанлы, җир җимертеп эшли белә алар. Укырга килгәндә үк техникага карата мәхәббәтләре уянган була. Практик дәресләрне аеруча яратып көтеп торалар. Һәр кайсының да көллиятның паркына чыгып, тимер атында эшләп карыйсылары килә. Лаборатор кабинеты студентларны без башта өйрәтәбез механизмларын, нинди механизмлардан обустроен трактор һәм инде кобызып та карарга. Потому что безнең бу колледжлар тракторга права алар. Һәм дә инде парк ягына чыгып алар трактор белән вождение үткәнче иң беренче алар танышалар инде техника белән. Көллият лаборатор бүлмәләргә, төрле техника чараларына бик бай. Дәрес вакытында студентларга стендлар белән эшләү мөмкинчелеге дә тудырылган. Барлык ниләр материаллар да бар эшләрлек. Һәм алар анда аның төзелешен өйрәнәләр. Шулай ук төрле хаталар куеп, бу хаталарны эзләп таба белергә тиешләр шушы стендларда. Укытучылар студентларга мөмкин кадәр күбрәк белем бирергә омтылалар. Шушы көллиятны тәмамлап, инде югары белем алып кайткан укытучылар да хезмәт куя монда. Безгә инде укытучыларга кирәкле оборудованиеларны кайтарып торалар. Сезнең күрүегезчә бу кабинетта инде безнең слесарный дело разделларын укытыр өчен токарный станок, фрезерный станок, числовой программное управление белән булдырылган инде. Шуларны укытабыз. Сарман аграр көллиятендә 500-дан артык студент белем ала. Шын белгеч булып чыгар өчен биредә бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Яңартылган җиһазлар студентларга инде транспортның беренче кагыйдәләрен өйрәнергә мөмкинчелек бирә. Рус теле укытучысы яшүсмерләр утыра торган социаль челтәрдә йолдызга үрелде. Ул балаларны ничек җәлеп итә алган? Бу хакта Нияз Рахман. Интернет дөньясының иң кызыклы яңалыклары тамашачыларыбыз инде яратып белгергән кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлам дуслар, ниһаят җәй җитте бит. Урамда кояш кыздыра, җиләк пешә, су куена һәм табигатьтә фото һәм видео төшерергә менә дигән вакыт. Интернетка эләккәннәрен без үзебезнең рубрикада күрсәтербез. Иң кызыклылары безнең сәхифәдә.
Конституцияға өзгеріштер кірту бойынша тауыш беру ең актуаль темалардан бірісі болды соңғы уақытта. Интернетта ниндегіне видеолар барлыққа келмеді, хәтта балалар да шетте қалмады. Міне бұл малайның сайлауларға бик нык барасы келген бит, тик кіртмәгәннәр, яшы 18-ге жетмәгән әле. Таныш булыгыз, бұл Әлмәт шәһәреннән Роман Шугурев Конституция үшін оннан да қоты бір чолышы болды мекен. Ты хочешь голосовать? За поправки ты, да, хочешь голосовать? Әміне рус тілі һәм әдәбияты оқытушысы Любовь Гросс TikTok йолдызына әүрелі. Оның қысқа видео язмалары рус тілінің ең қатлаулы серләрін шешәргә һәм бердәм дәүләт имтиханын әзерләнгәндә нык булыша икән. Язмаларын 55 мең кеше карый, лайк саны 300 меңнән артып киткән. Менә бит яшьләр белән бер дулкында булуның нинди файдалы яклары бар. Ничего не утаю, всю правду скажу. 4-я тема сочинения на ЕГЭ по русскому, тема детства. Описывается воспоминание взрослого о детстве или эпизод из жизни ребенка. Проблема будет роль детских впечатлений в становлении личности, роль детских воспоминаний в жизни человека. Подпишись на мой инстаграм, больше узнаешь. Хәтерләсәгез, біз узган чыгарылышта Чиләбе шәһәрендә яшәүче 11 яшьлек Саба Ярыгин турында сөйләгән идек. Ул макулатура җыеп интернетта тәрбияләнүче балаларга туп алып бирә. Футбол сөюче малайның изге бу гамәлен хәтта Россия җыелмасы капитаны Артем Зубы да югары бәялый. Ул Сабаны чын молодец ди һәм аның бу эшен бик зур изгелек дип атый. Хәтта Зубы малайга көтелмәгән бүләк тә ясый. Сава, привет, я Артем Дзюба. Я тут узнал твою историю и был очень сильно поражен. Ты большой молодец, умничка, вообще нереально крутой парень. И безумно приятно, что помимо Криштиану Роналду тебе нравлюсь я. Поэтому большое тебе спасибо. Будем стараться радовать тебя за сборную России победами и стараться забивать побольше, чтобы тебе было приятно. И я хочу тебя пригласить на матч сборной России. Ближайший матч как будет, я тебя приглашаю, и с меня футболка. Так что, надеюсь, скоро увидимся. Пока-пока. Береги себя. Икенче бер футбол йолдызы Джанлуиджи Буффон мәктәпкә барырга җыена. Юк, балаларын илтергә түгел, үзе укырга. 42 яшьлек танылган футболчы сүзләренә караганда, ул югары сыйныфны тамамламаган икән. Италиядә мәктәпне 19 яшьтә генә тамамлыйлар. Буффон укып тормыйча гына юрист дипломы сатып ала. Ләкин бу ялган 2004 елда ачыла. Хәзер исә легендар капкачы исә мәктәпне тамамлау турында хыяллана ди. Подача на ближний удар! Буфонище! Чудовищный Буфонище! Теге дөньяда ниләр бар? Бу сорауга җавапны душа, ягъни җан дип аталган яңа мультфильм герое Джо Гарднер бирер мөгаен. Әлеге музыка укытучысы танылган джаз төркеменә ләгәм дигәндә генә хәлакәткә юлыга. Джо Гарднер канализация люгына төшә, аның җаны башка дөньяга ләгә. Ул анда нәрсәләр күрә һәм нинди дуслар тапканын без әлеге сәер мультфильм карап белеп булачак. Ничек сезгә? Запахов нет, вкусов нет. Боли тоже? Видишь? Әмне Америкада автобус йөртүченең хыялы булай да чынга аша. 30 яшьлек Клейтон Уорд хәзер тарих укытучысы булачак. Шунда ки Клейтонның әтисе һәм бабасы гомер буе мәктәп автобусы йөрткән. Егет шулай ук бу гаилә өчен дәвам итәргә була. Тик укучылар белән аралашу, алар белән сөйләшүләр аны бу хезмәтне ташларга этәрә. Егет үзенең укытучы булырга теләгәнен аңлый. Инде бер көллиятне тамамлаган, хәзер университетка керү турында планлаштыра икән. Менә бит тормышын үзгәртергә теләсәң, бары тик теләк кирәк. Рецепты бик гади. Мне это все надоело. И мне это надоело. Завтра без родителей в школу не являйтесь. Бүгенге менә шулар иде. Хыялланыгыз, максатлар куегыз һәм бәхет сезгә һичшиксез елмаячак. Очрашырбыз. Безнең социаль челтәрләрдә аккаунтларыбыз барлыгын онытмагыз, кирегез, үзегез өчен кызыклы булып тоелган сюжет яисә программаларга комментарийлар калдырыгыз. Сездән кире элемтәгә без һәр вакыт шат. Тапшыруыбызны бөек физика галиме Альберт Эйнштейн сүзләре белән тамамлыйбыз. Мин киләчәк турында бер кайчан да уйламыйм. Ул үзе дә бик тиз килеп җитә. Чыгарылыш сыйныф укучылары якты, бәхетле киләчәккә илтәчәк тормыш юлларын дөрес сайлар дип ышанып калабыз.